Линию задел? Бок задела. Ага. Полностью играет. Понял. Игорь Петрович Шпагин барлык спорт ярышларында даими катнашучы. Ул күп еллар Пановка авыл мәктәбендә физкультура укытучысы булып эшләгән. Лайыклы ялда да актив тормыш рәвеше алып бара. Ну, это, наверное, связано прежде всего со временем, то, что я пенсионер. Пенсионер булгач буш вакытлар күп. Яңа яшәү рәвешенә күнегү чоры яңа мөмкинлекләр ача. Элек һәрвакыт балалар белән булдым, хәзер үзем шикелле пенсионерларны оештырам. Узган елда Россия пенсионерлар берләшмәсенең җирле бүлекчәсе сәламәтлек мәктәбен оештырды. Аны Игорь Петрович җитәкләде. Два направления – это скандинавская ходьба, соответственно. Без ике юнәлештә шөгыльләнәбез. Бу Скандинавия йөреше һәм спорт комплексында төрле уеннар, күнегүләр, тренажер йөзү. Шулай ук медицина хезмәткәрләре белән дә очрашабыз. Узган спартакиадада нигездә сәламәтлек мәктәбенә актив йөргән пенсионерлар катнашты. Чараны яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге, шулай ук пенсионерлар берлегенең җирле бүлекчәсе үткәрде. 30-га якын кеше берничә спорт төре буенча ярышты. Я с детства люблю играть в шашки, но долго-долго уже не играл. Бала чакта шашки уйнарга яраттым, ләкин күптәннән уйнаганым юк иде. 30 еллар чамасы. Онытылмый икән. Мне нравится везде участвовать. Миңа җиңү мөһим түгел, катнашырга бик ошый. Булып чыкса, кешем җитсә җиңәрмен дә. Бик тиздән алар шул ук составта кабат җыелачак. Ноябрь аеннан сәламәтлек мәктәбе үз эшен башлый. Быел дәресләр Питрәч спорт комплексында сишәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә сәгать 10-нан 12-га кадәр булачак. Пусть мы пенсионеры, пусть мы, так сказать... Пенсионерлар булсак та тез һәм җитез йөрергә кирәк. Шуңа күрә сәламәтлек мәктәбенә чакырып калам. Яшьләргә үрнәк булыйк.